Салям дуслар, эфирда Хыял артынан викторинасының чираттагы чыгарылышы һәм сезнең белән мин, Алиса Замалиева. Шушы бер атна вакыт эчендә ниндирәк үзгәрешләр булды? Кемнәр үз бәхетләрен сынап, викторинада катнаштылар икән? Кем финалистлар рәтенә килеп кушылды да, кем Ривьера аквапаркынан бүләк итер? Моны без берничә мизгелдән ачыкларбыз. Хәзер узган атна финалистын Хамидуллина Иринаны котлыйк. Ул Башкортстан Республикасының Аскина авылыннан безгә үзенең хәбәрен юллап җибәргән иде һәм финалистлар рәтенә дә эләкте. Сезне чын күңелдән тәбрик итәбез. Менә бит тырышкач була, юри генә СМС хәбәр җибәреп караган идем дип сөйләнсә дә, ул җиңүчеләр рәтенә эләкте. Димәк, ул җылы якка диңгез буена кайнар кымлыкларда ялан тәп йөрергә, кызынырга, кыйнырга, кыскасы җылы якка 2 кешелек юллама алырга дәгъва кыла. Шушы супер мөмкинлеккә кем ия булыр, анысын без 8 финалист арасыннан 25 апрель көнне сайларбыз. Күреп торасыз, бу атнада да барабаныбызда шарлар саны шактый. Шулай иттереп, әйдәгез әле март айының соңгы финалистын ачыклау өчен барабанны әйләндерик. Һәм 4нче атна финалистын да билгелик. Димәк, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйләндерәбез һәм шушы атнаның финалистын билгелибез. Димәк, әлеге бәхетле абонент, ул Мегафон абоненты һәм аның ахыргы саннары 63-67 цифрларына тәмамлана. Сез финалда, без сезне котлыйбыз. Иманым Камил, әлеге абонент җиңел сулап, ура диеп шатланып куйгандыр. Дуслар, сез булмады инде безгә диеп борчылырга ашыкмагыз. Тагын 2 кешене алда иганәчебезнең бүләкләре белән сөендерербез. Иганәчебез ул Ривьера аквапарка һәм аннан 2 кешелек чакыру билетын кемнәр атыр? Монысын без алдагы минутларда билгеләрбез. Әлеге билетлар биредә үз ияләрен көтеп торсыннар. Димәк, барабанны әйләндерәбез, киттек. Шулай иттереп, бездән билет тота. Димәк, ул безнең НСС абоненты, аның ахыргы саннары 74-05 саннарына тәмамлана. Сезне дә чын күңелдән тәбрик итәбез. Ривьера аквапаркынан 2нче билетны кем отар? Монысын без хәзер белербез. Димәк, шулай ук барабанны әйләндерәбез. Һәм астанрак тагын бер номерны алабыз. Һәм җиңүченең дә кем икәнен белербез. Әлеге җиңүчебез ул безнең Мегафон абоненты һәм аның ахыргы саннары 89-21 саннарына тәмамлана. Сезне дә Ривьера аквапаркы үзендә көтеп кала. Барыгызны да Хыял артынан викторинасында җиңүегез белән чын күңелдән котлыйбыз. Җәмәгать, бу нәрсә уйнаттылар әле генә дип аптырап утыручылар булса, аларга без хәзер кулларына кәрәзле телефоннарын алырга киңәш итәрбез. Сезнең белән бергә мин үзем дә телефонымны алам. Димәк, телефоныгызда SMS язу функциясын ачасыз, анда TMTV дип язасыз. Бу шара калдырасыз, ягъни пробел, һәм тапшыру ахырында чыккан сорауга дөрес җавапның туры килгән цифрасын язып, 13-15 саннарына җибәрәсез. Бар да бик гади, шулай бит? Әмрә бүгенге кебек атналык нәтиҗәләрне топ-клип хит парадыннан соң сезнең күз алдыгызда ясаячакбыз. Исегезгә төшерәм, әлеге сораулар махсус сигналдан соң ял көннәрендә экранга 7 тапкыр, эш көннәрендә көнгә 5 тапкыр чыгачак. Атна буена бер генә дөрес җавап җибәргән кешенең номеры әлеге барабанга бер генә шар буларак салына. Һәр көнне берәр дөрес җавап юлласагыз, бу чиракта сезнең номерыгызда бирегә берничә шар буларак салына. Бу исә җиңү шансларыгызны да бермә-бер арттыра дигән сүз. Менә шулар. Бүгенгә мин, Алиса Замалиева, сезнең белән сау булашам. Киләсе атнада Хыял артыннан тапшыруында очрашырбыз. Тапшыруыбыз турында һәр чак тулырак мәгълүматны tmtv-online.ru сайтыннан белә аласыз. Тапшыру бетте дип җиңел суларга ашыкма. Яза башлаган SMS хәбәреңне язып бетерер өчен хәзер үк тапшырудан соң яңгыраячак махсус сигналны тыңла. Бүләкләр! Экрандагы сорауны укып, дөрес җавапны 13-15 номерына юлла. Онытма, TMTV белән хыяллар чынга аша. Бүгенгә пока!